bolmağız. Bizmen. Hikaye. Автор Ойзре Кореева Акчура. Мәтігі күні бет бұзылауық еді. Рүліне тұта алмады. Өзі ғайыпле нендей бұзып болсынды. Табиплар негедір икіле сөзлер сөйлейлер. Имештір, аның йөрей алмауына түгелгіне себеп таба алмайлар. Бүтінле йөрей алмайышақсың деп те айтмайлар. Тек ол қараңғы бөлмеге өзі кіріп бекленді. Нендей бұзым болсынды. Мұңаршы ішітіп те көріп те білмеген бір көрезейші сөзіне ұшанып үйлер-үйларға берілерге ярамай. Көңіліндегі ярату хисе әлігі аны бұл яқты дүнияда яшатып келе. Әгер аны нәфретке алыштырса, ғұмумен яшауының мәғнәсі қалмайшақ. Арба тәгірмәшлері бүлмелер бұйлап, көңілі икілі-мекілі уйлар арасында шақты вақыт тәгірәді. Қараңғы бүлмеге кіргенде тамам тал шыққан еді инде. Міне шунда ол уйлары иген башын көтеріп, бірінші тапқыр ойыншықлар көзіндегі ясалма мұңсулыққа тұп-тұры қарады. Мұңаршы алар рәтіндегіне отырған екен. Ғазаплардан, күшсізліктен құтылырға тілеп, жансыз ойыншық қияфәтіне кіріп қошарға ұмтылған екен. Һәм бұзымны көрмеген. Ол әне ойыншық көзләріндегі кіші құллары тудырған ясалма мұңсулық болып тұп-тұры қарап тұра. Bir mezgil yaşagan seyir aşış uylарының күшіне берішмеген жанын кеміруші икілену хисін үрді де таратты. Башта шашқан кішіде кышкырып күлді. Аннары кенет ойыншықларны бірәм бөлмеден шығарыға тұтынды. Өзі ise ара-тирә қолына леккен қуяннар, бүрілер ойлар білен сөйлешті. Нәрсе, сені де бұздылар мәлі? Бірер кибет кештесінде балашаға көзін қызықтырып отырыр орында, мұнда қараңғы бөлмеде ятасың бет. Мұғайын бұзғаннардыр, yoğuysa satılmışa қалмаған болар едің. Неге ендешмесің? Кім бұзған деп сұрайсызмы? Кім деп? Мен болам енді, мен битсіні саттырмайм. Язмышы қызны қараңғы бөлмеге бекледім. Сізнікінгіне түгіл әлі, өзімнікінде. Шуңа күрә миңа үпкәлі көзләрігізні тутырып қарамағыз. Балалар қолында йөрисіләрігіз алда әлі. Бұл вақытта шиттен бірәрсі күзетіп тұрған болса, билләхи, ауырлықларға төзе алмай үйлерленген міскін деп ойлап, шын көңілден қызғанып отырып илаған болар еді. Дине ise, керісінше, қараңғы бүлмесі ойыншықлардан бошаған сайын өз үстіннен ауыр йөк түшіргенде түшінкілік хисіннен құтыла барды. Бірнеше күн дәвамында ол кибетінде шофер болып эшләүче Дамир белән балалар дәвалана торган хастаханәләргә йөреп уенчыкларын өләште. Шул рәвешле аларга яңа язмыш язды. Хаста балаларның яраткан уенчыкларын әйләндерде. Бәхет кошы тоткандай сөйенгән сабыйлар да бүләксез калдырмады. Кая гына уенчыклар алып килсә дә, аны рәсемнәр ясап көтеп тора башладылар. Көннәрдән бер көнне фатиры уенчыклардан бөтенләй бушап калды, аның урынына хәзер өстәле балалар ясаган рәсемнәр белән тулды. Соңгы вакытта кибетенә тәмам хуҗа булып беткән туган энесе Илфар килгәндә, ул шул рәсемнәрне карап утыра иде. Илфарның кибет турында сөйләвен дә шулардан аерылмыйча гына тыңлады. Энесе шактый зарланды. Уенчыкларны алмыйлар, аларны сатып байып булмый диде. Тел төбеннән аңлашылганча, ул уенчык кибеттен ниндидер башка бер төшемлерәк сәүдә урыны итәргә чамалый. Моны ике дә уйлап тормый хәзер үк эшләр иде, апасыннан тарсына. Менә үзе әйтмешли алга таба нишләүләре турында яхшылап сөйләшергә килгән. Динә аны тыныч кына тыңлап торды. Әмма сүзен кистереп әйтте. Мин уенчык кибетен япмыйм. Чөнки башка төр сәүдә белән кызыксынмыйм. Акча җитмәсә, теләгән кибетеңне үзең аш, диде. Илфар кып-кызыл булып чыкты, төш арасыннан гына. Рәхмәтең шушымы? Булышым дип йөргән булам, диде дә ишекне шапылдатып ябып чыгып китте. Динә исә үз алдына. Булышудан бигрәк, минем көчсез вакытымнан файдаланып калмакчы шул син. Эх, дип куйды. Әле үткән көндә генә соңгы уенчыкларны бер хастаханәгә илткәндә, шоферы ачылып китеп кибеттәге хәлләрне сөйли башлады. Якын кешегез икәнне беләм, диде ул. Әмма әйтми булдыра алмыйм. Эштән кулсагыз куарсыз инде. Илфар бик астыртын эше йөртә, диләр сатучы кызлар. Бухгалтер белән бик дус икән ул.
Шулай дип сүз башлады ул. Һәм бөтенесе сезнең кире кайтканны көтә. Бу кибетегездән дә тегесе кебек үк колак кагачаксыз. Һәм шунда туктап калды. Динә аптырап, "Нигә тегесе кебек?" дип сорады. Шофер: "Кызлар сату барды. Тик нигәдер барыбер банкротлыкка чыктык" диләр. Аны туганыгыз үзенең дустына яртылаш бәягә сатты. Һәм хәзер анда алар икәүләп бар ачып ята. Урыны бит. Әйбәт, урам чаты. Бүтән кеше күз алдында, диде шофер. Менә сиңәме, уенчыкларга язмыш язганда үзен уенчыкка әйләндергәннәр бит. Шул вакытта күптән оныткан күрәзәченең сүзләрен исенә төшерде. Бузым булганга бизнесыгыз да артка тәгәри. Бузым ди сиңа. Менә кемнәр тәгәрәтә аны. Туганы җенләнеп чыгып китүгә ул шоферны өенә дәште. Шул ук көнне Динә бухгалтерыннан хисап сорады һәм берничә атна эчендә эштән китәргә кушты. Ярты еллап коляскада утырырга мәҗбүр булган Динә аяк бармаклары акрын гына хәрәкәтләнә башлауны башта үзе дә танырга теләмәде. Ленчик шатлыктан куркып калды. Бармакларына җан кереп бер ай узмады, табибларны да аптырашта калдырып йөреп китте. Бераз шүрләтүен, әмма барыбер руль артына утырырга, машинаны йөртергә кирәк. Бу эш шактый батырлык сорады. Шулай да менә куркуын җиңде. Авариядан соң беренче тапкыр кибетенә үзенең яңа машинасында юл тотты. Машинадагы радиода аның шатлыгын бүлешкәндәй тоелды. Кайсы гына дулкынга киләмәсен дәртле җыр яңгырады. Шулай да берсендә сөйлиләр иде. Министр урынбасары Айзат Минвәлиевичнең аварияга эләгүе, авыр хәлдә булуы хакында хәбәр иттеләр. Динә эшкә барган җиреннән кире борылды. Өенә кайтып бар нәрсәне астын өскә китереп, ашыга-ашыга иске кәгазьләрне актарды. Ниһаять, күрәзәченең телефонын табып алды. Трубканың теге башыннан тавыш ишетүгә ярсып: "Мин берни дә эшләргә кушмадым сиңа. Бузымны кире кайтарырга рөхсәт итмәдем. Сез начар кеше", ярсып кычкырды. Күрәзәче аптырап аның кем булуы белән кызыксынды. Берничә минут аңлашкач, эшнең нидә икәнен төшенде. Шуннан соң ул: "Ышансагыз ышаныгыз, әмма минем монда грамм да катнашым юк. Мин сезнең рөхсәттән башка ул бузымны кире иясенә кайтара алмыйм. Алсам үземдә кала иде. Без күрәзәчеләр димме, психологлармы, экстрасенслармы, һәм башка бик күпләр үзебезчә яхшылык һәм начарлыкны үлчи торган бизмәннең әле бу тәлинкәсен, әле теге тәлинкәсен авырайтырга тырышабыз. Бизмән безнең кулда түгел. Менә шуны хәтта үзебездә онытып җибәрәбез икән", диде дә трубканы куйды. Динә исерек кешедәй якка-якка чайкалып караңгы бүлмәсенә таба атлады. Бер почмакта торган инвалид арбасына барып утырды да аның тоткаларын йодрыгы белән тия-тия үксергә кереште. Теләсә нәрсә әйтсеннәр, барыбер ышанмый. Ничек инде ул терелгән өчен яратканы үлсен. Ул бит аңар ташлаганы өчен рәнҗемәде дә, хәтта күз яше төшүдән куркып елаудан да тыелды. Монда бер нинди бузым да юк, бер нинди бизмән дә. Ләкин соңгысын инкар итәргә ашыга бугай. Күрәзәче бизмәннең тәлинкәләрендә яхшылык белән яманлык дип артык гомумләштереп әйтте. Кешеләр үзләре дә, кылган гамәлләре дә, тойгы хисләре дә шул бизмәндә үлчәнми микән әле? Бер ягында Айзат һәм хатыны, икенчесендә Динә һәм аның язмышын хәтерләткән ташландык уенчыклар бугай. Бәлки, нәрсәләр дип сорау урынлыдыр. Ул вакытта инде җавап болайрак булыр. Бер ягында чын, икенчесендә ясалма хисләр. Булай дияргә дә була. Бер ягында язмыш, икенчесендә үзебез салган юллар. Ике атналап вакыт узган иде инде. Айзатның хәле авыр булса да, исән калуы хакында хәбәрләрне ишетеп, Динә күңеленнән сөенеч йотып йөрде. Түзмәде. Бер көнне җыенып күрше шәһәргә юл тотты. Хастаханәгә кереп, Айзатның кайсы палатада ятуын сорауга, шәфкать туташы аңа шат ябышты. Үзе
Килүегез бик яхшы булган. Югыйсә аның янында көне-төне утырырга кирәк әле. Ике атна инде әнисе карый. Кайнанагыз өлкән яшьтәге кеше. Инде мондагылар япь-яшь хатыны була, анасы карый дип пышылдаша башладылар, дип такылдады. Динә менә шулай хатынга әйләнде дә куйды. Улының үлем белән тартышып ятуын күреп торган ана бу көннәрдә Динәнең кем булуы белән кызыксынырлык хәлдә түгел иде.